Ol bizden kaçtı. Bilmiyorum tek. Benim de kimler kila bu? Afros. En iyi ki nerse bıraktı. Sen iler kimler? Gafuytez. Her vakit bulsun koyaş, her vakit bulsun hava, her vakit bulsun eni, her vakit bulayım min. Bu şiirni biz her birimiz yottan bilemiz. Bizden en iyiler kını jite. En iyi nerse bile getirgesin. Bu sıravını kazandılarga verdik. En iyi neresi soru şunu bir gerek. Безумно можно быть первым. En birinci şeşek indi. Şeşek hem ya kalsa sırap en iyiden sırap nerse keregin şunu bilsen eybeterek bulur diye buyurun. Buna roskoşный maksimum hem bazовый minimumni bölüp alsak, roskoşный maksimum en iyiga bölek nerse bola. Аларга дөресен әйткәндә бер нәрсә дә кирәкми. Главное үзең кайт. Көн или я еще шалтырат дисеме WhatsApp аша видеозвонок аша шалтырат һәм рәхәтләнеп. Аларга шул җиткән. Аларның роскошный максимум наверное, скорее всего. Менә бит әнигә күп кирәк түгел. Күп кирәк түгел. Нигә күп кирәк түгел. Шалтыраткан җитә инде аларга. Хәзер сезне тикшерәбез. Һәр вакыт булсын кояш. Ой. Һәр вакыт булсын кояш, һәр вакыт булсын әниме? Һава. Һава һәр вакыт булсын. Уныттым, вообще уныттым я. Әни? Все. Һәр вакыт булыйм мин. Һәр вакыт. Шуның белән бетә ул шигырь. Рәхмәт бик зур. Кызлар китмәгә син каршы, сез татарча беләсез күрәм. Сизәм. Әниләр көнне сораштыру гына, кызлар китмәгә син, пожалуйста. Нәрсә беләк тәсән нигезгә? Беләк ниләр беләйбез әниләрдә бар. Әнигезгә менә нәрсә беләк китергә җыенасыз? Теге Чигилген мендер. чигелгән мендәр. Вот в преддверии праздника Татарша сразу. татарча ем бит. Они шабру сейчас лисит. Менә дөрес сорау. Әниләр көнне тиздән җитә бит. Менә әниләр көнне нинди бүләк бирергә икән, менә шуны сорыйбыз. Мин бу областта мен менә төзелеш буенча мен сезгә могу посоветовать. Бәлки менә әнигә йорт бирергә кирәктер, шуңа күрә төзелеш буенча булгач. Бик күп кешегә бирергә иде. Менә бүтән нәрсәләр монда килеп торалар. Менә әнигез белән бәйле бәлки берәр шундый матур хатирәгез бардыр. Менә әнигез инглиш әйткән сүз сүгеп куялар бит инде әниләр менә матур итеп. Истә калган юкмы андый? Юк. Безнең әни бу андый кеше түгел просто. Сыйпап яратып кына торды. Да. Безнең әти руководитель. Сез сүзегез күбрәк кемгә ошаган? Әнигәме яки әтигезгә? Әтигә. Сездә руководитель инде. Да. Рәхмәт бик зур сезгә. Красивый рисунок ребенка. И все. Да? И этого хватит. Достаточно абсолютно. Они ярак викте хәзер. Мин анарга ебәрер идем сертификат, читай коротко. Әни укырга ярата инде. Бар бит инде безнең әниләр турында берәр матур җырлар. Син берәрсен хотя бы бер-ике куплет кына булса безгә напеть сможешмы? Минеке Һәр вакыт булсын талантым кояш. юкты. Һәр вакыт булсын кояш. Һәр вакыт булсын һава. Белмим. Һәр вакыт булсын әни. Белмим. Һәр вакыт булыйм мин. Мин үзем җырлап бетердем синең өчен. Рәхмәт бик зур.